Праздник Науруз у татар связан очень с древней, доисламской традицией. И символом Науруза являются грачи. Люди верили, что эти птицы на своих крыльях приносят не только весну, но и новую жизнь, новое счастье. Потому их нужно встретить достойно. Татары даже говорят «Карга килсә, кар бетә». Не у всех тюркских народов, отмечающих Науруз-Байрам, сохранился этот древний обычай – ходить по домам с праздничными песнопениями и поздравлениями. Этот ритуал чем-то напоминает и пасхальные колядки, и традиционный чувашский праздник Уяв. Дело в том, что все эти языческие элементы на протяжении многих веков так хорошо вжились и стали общими для всех народов Поволжья. Нәүрүзчеләр килде сезгә, ни сөенче бирә. В древности татары верили, что на Новый год нужно принести в каждый дом благую весть. Но только у радушных хозяев будет полна чаша на столе. Потому так важно принять гостей по всем правилам праздничного этикета. Мы вам доброе слово, вы нам щедрый ответ. Нәүрүз мөбарәк булсын! Бездә халык, димәк, бер нәрсәсен дә кызганмаган. Юк, кызганмыйбыз, Аллага шөкер, елларыбыз тыныч булсын. Балаларыбыз сау сәламәт булсын, авылларыбыз бетмәсен. Менә шуны телим мин Ходайдан. Балалар белеп үстеннәр инде. Сөенеп каршы алабыз. Сөенеп татып калабыз. Киләсе елларга да каршы алырга язсын. Бездә бу бик көчле. Безнең авыл мондыйны бик ярата. Мәктәп коллективы да, аннан менә безнең э, шушы урамнар белән дә шушындый матур бәйрәмнәрне үткәрәләр. Бик тырышалар, бик бердәм, бик күмәк көч белән эшлиләр бездә. Менә бу бит һәрбер менә әйбернең, әйме һәрбер азыкның үзенең мәгънәсе бар, әйме? Әйе. Менә Нәүрүз бәйрәме бит ул төрки халыкларда 10-13 көн дәвам иткән. Аның беренче көнендә менә шушындый әйберләр җыйганнар. Икенче көнендә орлык чәчкәннәр. Орлык чәчүнең үз йоласы булган. Һәм инде ул орлыклар түгәрәк булсын, әйбәт булып үссен дип, йомырка чәчеп җибәргәннәр. Менә йомыркалар шуңа күрә. Моның үзенең йоласы бар. Аннан соң инде хәзер, кызганычка каршы, кызыл билле прәннекләр урынына, әй, урынына конфетлар һәм печеньелар барлыкка килде. Кызы баерак кешеләр кызыл билле прәннекләр биргәннәр, калачлар биргәннәр. Монсы инде җирләр, күкләр, еллар тыныч булсын, мул уңыш булсын өчен бирелгән. Апайлар сезгә ярмалар алып кайтты. Грачиную кашу или карга боткасын, как правило, варят всей деревне. В большой казан засыпается зерно, при этом есть поверье, чтобы год был урожайным, нельзя проронить ни одного зернышка. В каждой народной традиции скрыт глубокий философский смысл. Пока варится каша, можно и повеселиться. Эта небольшая пауза также олицетворяет передышку, которая выдавалась людям перед началом весенних посевных работ. Процесс приготовления каши несет в себе некий сакральный смысл, потому что каждый сюда вкладывал кусочек своей души, каждый озвучивал свои пожелания. А это значит, что во время трапезы ты вкушаешь вот этот кусочек всеобщего благословения. Мяша. Тәмлеме? Люди во все времена верили в чудо, потому, наверное, Нәүрүз Байрам, несмотря на все противоречия и с исламской культурой, и с советской пропагандой, не удалось искоренить. Конечно, этот культ предков до наших дней дошел уже в искаженном варианте. Многие обряды забыты, многие перекроены на современный лад. Әйдәгез эшкә керешик. Әйдәгез. Но в этой деревне Нуринер Балтасинского района, в Нәүрүз, как и их предки, все еще чистят самовары. Этот старый добрый атрибут чаепития уже давно вышел из обихода, но в деревне еще находятся такие хозяйки, готовые его вытащить из старых сундуков и хорошенько натереть на праздник. Урамда да чистарталар, су буенда да чистарталар. Аннан соң өйдә дә чистарталар. Теш теге элекке порошок бар ич. Шул порошоклар белән чистарта идек. Киләчәктә дә без шундый мул тормышта яшәсәк идек дип. Әйе, шуны көтәбез. Менә хәзер мин дә көтәм әле. Апа, элек яшәү рәхәт идеме? Хәзер яшәү рәхәтме? Ай, элек авыр иде, хәзер рәхәт. Старики говорят, что первые люди на этих землях появились еще в IV-V веках нашей эры. Есть предположение, что первыми ее поселенцами были марийцы и удмурты. Само название деревни Нуринер происходит от марийского слова, которое означает «низменность». После падения Казанского ханства сюда начинают массово переселяться татары. Безнең күршедә удмурт мари авыллары бар. Ә күршедә яңадан менә Киров өлкәсе, 10 гына километр рус авыллары. Без алар белән әле дә дус мөгамәләдә яшибез, аларның да йолаларын без саклап киләбез. Мәсәлән, күкәй кызарту. Бу бит инде руслар йоласы, ул безгә дә килеп кергән. До революции деревня Нуринер считалась весьма крупным населенным пунктом. Об этом свидетельствуют две деревенские мечети. Обе они впоследствии были разрушены в трагические времена, которые захлестнула волна воинствующего атеизма. В советские годы работал большой колхоз, да и сегодня деревня еще крепко стоит на ногах. 900 человек жителей, своя школа и детский сад. Даже местные деревенские старушки на своих двух пытаются догнать прогресс. Скандинавская ходьба буенча аны ачтык. 50-ләп, 60-лап әби нидә көндәлек урамда инде йөриләр. Авыл әбиләре дә йөриме? Авыл әбиләре көн саен менә 40-тан да ким булмый әле. Сәгать 6-дан соң урамда кап-кара халык була. Вот так дружно живет в Нуринере народ. Большой хоровод под занавес праздника вокруг палящего костра. Как на Масленицу, только без чучела. Говорят, у древних татар был и такой обряд, чтобы сжечь все невзгоды и рассеять их, как пепел по ветру. Тогда можно и Новый год начать с нового листа. Ильзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней.